Сәлам кызлар һәм малайлар, без сезнең белән бүген кызыклы лабораторияда һәм без сезнең белән бүген бик кызыклы тәҗрибә ясаячакбыз. Сез әзерме? Бу тәҗрибәнең исеме фил өчен зубный паста дип атала. Менә безнең филләргә дә зубный паста уйлап чыгарганнар икән. Әйдәгез башлыйбызмы? Безгә бу тәҗрибә өчен кирәк булачак сыек сабын, кирәк булачак марганцовка, икенче төрле аны фәнни телдә атап йөртәләр перманганат калия дип. Кирәк булачак безгә перекись водорода. Һәм безгә кирәк булачак су. Иң беренче итеп без суга салабыз марганцовка. Без аны салабыз бер чәй кашыгы тирәсе. Салабыз. Күрдегезме нинди матур төстә ул? Һәм безгә аны эретергә кирәк. Һәм менә шулай булгатабыз. Булгаттык. Безгә хәзер салырга кирәк сыек сабын. Сыек сабын салабыз. Менә шулай итеп сыек сабын салабыз. Салдык. Һәм безгә аны кирәк тагын бер кат булгатырга, дөрес. Булгаттык. Ә хәзер менә шушы колбабызга салырга кирәк менә шушы сыеклыгыбызны. Салабыз. Ә хәзер менә шушы колбабызга мин сала башладым перекись водорода. Салып бетерәбез. Ә хәзер иң кызык өлеше. Карагыз балалар. Күрәсезме? Бу безнең фил өчен зубный паста дип атала. Шадымы сезгә тәҗрибә? Безнең монда җылылык бүленеп чыга. Әгәр дә без аны тотып карыйбыз икән, ул безнең җылы. Монда безнең сабын һәм безнең марганцовкабыз катализатор. Ул безнең реакциябызны тизләтә. Ошадымы сезгә тәҗрибә? Әгәр дә сезгә ошаган икән, безгә лайклар куегыз һәм комментарийлар языгыз. Пока-пока.